3 ел уже мен шушы президиумда саналам. Әтиләр берләшмәсендә инде. Айдар Әшрәфов 2 малай үстерә. 3 ел элек аны әтиләр берләшмәсенә чакыралар. Ул яшь гаиләләр, балык булмаган балалар һәм аерылышучылар мәсьәләләрен чишәргә ярдәм итә. Яшьләр арасында бик күп аерылышучылар, бер-бирләрен аңламыйча аерылышучылар да бик күп инде. Омтылабыз күп эшләргә, күп акча китәргә, непосредственно шуның өчен мен үзем яшь әти буларак инде капчакта әз күрәсем балаларны. Күп төрле мероприятия үткәрергә, бергә яллар итәргә күбрәк инде, например, вот шуларга омтылырга кирәк дип уйлыйм. Владимир Пушкарев күп балалы әти, шуның берсе үзенеке, өчесен тәрбиягә алганнар. Барысында бер тигез күрәбез ди. Аңлап эш итүче ата-аналар мәктәбе проектын җитәкли. Этот проект мы запустили буквально в прошлом году, да? Бу проектны без узган ел башлап җибәрдек. Үз балаңмы яисә тәрбиягә алганмы, монда ата-аналарга да, балаларга да булышырга кирәк. Гаиләне саклап калу, аның кыйммәтләрен дөрес итеп төшендерә белү зарур. Без үзебез дә тәрбиягә алганда бик күп проблемалар белән очраштык. Кайбер законнарның эшләнеп бетмәгәнлеген аңладык. Хәзер бик күп министрлыклар һәм иҗтимагый оешмалар белән киңәшләшеп эшлибез. Иҗтимагый палатада узган чарада еш очрый торган проблемалар турында фикер алыштылар. Хәзер әтиләр берлегенең эшчәнлеге тагын да арткан. Ирләре махсус хәрби операциядә катнашучы гаиләләргә дә ярдәм итәләр. Большую работу ведем, когда... Көндәлек мәсьәләләр белән бергә әтиләре ялга кайтучы гаиләләргә психологик ярдәм күрсәтәбез. Әти-әниләренә, хатыннарына һәм балаларына бераз сабыррак булырга, ирнең бераз үзгәреп кайтырга мөмкинлеген аңлатабыз, чөнки алар анда ниләр генә күрми. Тоже важно окружить вашим вниманием тех детей. Сезгә әтиләре махсус хәрби операциядән кайтмаган балаларны да үз канатыгыз астына алырга кирәк булачак. Шулай ук СВОда катнашучы ирләрне үз эшчәнлегегезгә җәлеп итәргә тырышыгыз. Ире өлешчә мобилизация буенча чакырылган Лилия Култышева әлеге гаиләләргә карата мөнәсәбәт темасын күтәрә. Не нужно делать вообще акцент на этих детях в школе. Мәктәптә балаларны аермасыннар иде. Күп очракта укытучылар алар белән ничек аралашырга кирәклеген аңламый. Сыйныфташлары да кыерсыта. Ул балага булай да авыр. Әлеге проблеманы ил күләмендә карарга кирәк. Выполняют свой долг на СВО. СВОдагы егетләр үзләренең гаиләләрен генә түгел, бөтен илне саклый. Гомумән, хәзер ирләр үзләренең гамәлләренә җитдирәк карый башлады. Мәсәлән, декретка чыгып, яңа туган сабыйларын яшь ярымга кадәр тәрбияләүне үз үстенә алучылар бар. Андыйларның саны илдә 1000 ярым. Утырышта яңгыраган фикерләрнең барысында язып алдылар. Якын арада алар министрлыклар һәм җаваплы оешмалар белән хәл ителер диләр. Иң мөһиме, балага әти белән әнинең тәрбиясе бер тигез кирәклеген ассызыклыйлар. Быел республикада 20 меңгә якын пар гаилә кырган, 27 меңнән артык сабый дөньяга килгән. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.